Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Алмаз Ярмиев таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Ана йөрәгенә барда сыя. Беренче адымнарын ясауы безнең өчен зур дигән могҗиза кебек булды инде. Күп балалы әни ничек мөмкинлеге шикле кызын тәрбияли. Яңа спорт юнәлеше. Бу инде безнең өчен зур байлык район өчен. Кукмарада беренче роллерлы чаңгы шуу трассасы ачылды. Хәтерләрдә мәңге сакланыр. Для молодого поколения подрастающего это пример того, что здесь действительно живет герой. Зур Кукмара авылында мемориаль такта ачу тантанасы узды. Балалардан барда була. Быел яшь профессионаллар бәйгесе ничек үтте? Безнең көндәлек тормышыбызда балалар бәхете өчен теләсә нинди кыенлыкларны җиңәргә сәләтле кешеләр очрый. Шундый гаиләләрнең берсе 3 бала тәрбияләүче Закирҗановлар. Бүген көндә алар сәламәтлек мөмкинлеге шикле кызларын тәрбиялиләр. Баласының диагнозы турында Закирҗановлар гаиләсе тиз генә белми. Рәзинә әйтүенчә, аның йөклелек чоры проблемаларсыз узган һәм Нәфисә сау сәламәт бала булып дөньяга килгән. Әмма вакытлары узу белән хатын-кыз үз баласында кайбер үзгәрешләрне сизә башлаган. 3-4 көннән әйбәт состояниедә дип кайттык өйгә инде. Вроде андый-мондый атканинары сизелмәде. Аннары соң башын слабый тута башлады ул. Бер якка авышы инде башы. Аннары шул невропатологларга йөри башлады. Платный массажлар, физлечениялар алды инде. Башларын төшергәч әйттеләр инде гипоксия булган дип. Башта үзенчәлекле балаларның күп кенә ата-аналары кебек үк аларга да сабыйларының диагнозын кабул итүнең катлаулы процессы аша узарга туры килгән. Әмма Рәзинә һәр баланың уникаль булуын һәм иң мөһиме, аңа һәр вакыт мәхәббәт һәм кайгырту кирәк икәнен аңлый. Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр инде, шулай булып чыкты инде. Төрле җирләргә леченияларга күп йөрдек инде, Казаннарда бик күп яттык. 2014 елда мәрхәмәтле кешеләр ярдәме белән Кытайга барып кайттык. Аннары 5 яшендә бала йөри башлады, аңар 20 түгел күтәреп кенә йөрдек инде. Баланың беренче адымнары һәм төрле күнекмәләргә өйрәнүе аның гаиләсе өчен зур җиңүләргә ия булуга тиң. Шуңа күрә Рәзинә кызына һәр нәрсәдә дә ярдәм итәргә тырыша. Атнага 3 тапкыр Нәфисә янына укытучы килеп дәресләр үткәрә. Шулай ук ул әти-әнисе белән төрле чараларга һәм тернәкләндерү үзәкләренә йөри. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Спорт сөючеләр өчен бәйрәм. Кукмарада тау чаңгысы комплексында яңа роллерлы чаңгы йөрү трассасын ачу тантанасы узды. Бу вакыйга районда кышкы спорт төрләрен үстерү, спортчылар һәм актив ял яратучылар өчен уңайлы шартлар тудыруда мөһим адым булып санала. Марш! Яшәсен Кукмара! Кукмара! Алга! Актив йол һәм кышкы спорт төрләрен яратучылар өчен тагын бер шатлыклы вакыйга. Бокыртау тау чаңгысы комплексы территориясендә тантаналы рәвештә роллерлы чаңгыда йөрү трассасы ачылды. Чарага шәһәр халкы, спортчылар һәм кунаклар җыелды. Алар арасында башкала кунагы Әгъзам Гобайдуллин да бар иде. Мы часто говорим о здоровом образе жизни. Без еш кына сәламәт яшәү рәвеше турында сөйлибез. Тик сөйләү ул берәйбер, ә яшьләр өчен шартлар тудыру бу бөтенләй башка. Менә соңгы елларда Кукмара районында нәкъ менә әле өлкәдә бик күп эшләр башкарыла. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, яңа трасса, ярышлар һәм тренировкалар уздыру өчен менә дигән мәйданчык булачак. Кукмарада яшәүче халык бөтенесе белән менә бу площадкада безнең монда американский көлөн үсәе. Монда без менә үзебезнең районыбызда шушы спорт сөючеләр белән күрешеп, әйдә шунда эшлибез, мин сез чабып чыгасыз. Мин тырышырмын утларын кертергә дип башлаган площадкада. Аннан соң утлары дагы булды, площадкасы булды. Яңа роллерлы чаңгыда йөрү трассасы күп кенә спортчыларның игътибарын җәлеп итә. Алар аны булачак ярышларга әзерлек сыйфатында кулланырга ниятлиләр. На республиканских соревнованиях я еще ни разу не занимала места. Республика ярышларында минем әле бер тапкырда урын яулаганым юк. Әмма быел барысы да үзгәрер дип өметләнәм. Трасса бик шәп. Зур рәхмәт. Я хочу поблагодарить весь район за то, что... Шундый яхшы матур трасса төзегәннәр өчен бөтен районга рәхмәт белдерәсем килә. Биредә яңа талантларның шөгыльләнүе һәм үсүе Кукмара өчен зур мәртәбә булачак. Якын арада биредә ачык тренировкалар, мастер-класслар һәм башка чаралар булыр дип көтелә. Миләүшә Хаҗиева,
Хажиева, Марат Сабиржанов. Кукмара яңалыклары. Манзараста ауыл жерлегенең яңа административ бинасын ачу тантанасы булды. Яңа бина барлык заманча таләпләргә туры килә. Биредә хәзер уңайлы кабинетлар, җиһазлар, компьютер техникасы, архив һәм башкалар урнашкан. Әлеге чарада безнең Чүрү төркеме дә катнашты. Манзарас авылында күптән көтелгән вакыйга авыл җирлегенең яңа административ бинасын ачу тантанасы узды. Бу җирле халык өчен әһәмиятле вакыйга. Чөнки күптән капиталь ремонтка мохтаҗ иске бина урынында хәзер заманча һәм уңайлы корылма балкып тора. Бездә инде строительство эшләре бик күп инде. Үзегездән белеп торасыз. Мотор төзелде, жүгереп йөрдек, Кәшимирдә фаб төзелде, клуб төзелде име. Манзарасының сыдыкысына инде ремонтлар керде. Ул Южный 5, Южный 6 микрорайоннар бүтән асфальтларны иләрендә. Но минем сельсовет һаман колып килде инде. Ачылу тантанасына 31 ел дәвамында авыл җирлеге җитәкчесенең сәркатибе булып эшләгән Әлфинур Сабирова да килгән иде. Ул котлаулы шартларда да эшләргә туры килгән вакытларны һаман да искә ала. Яңа бина төзеләчәген белү сөенечле хәбәр иде ди. Шундый сөйнеп йөрдем мин аңа, шундый сөйнеп. Башта теге яман суйлыйсым килеп китте. Чөнки минем ул зданиеда тормышка чыкканчы кергән зданиеме 23 яшь иде ул вакытта килгәндә. Бүтән гомерем шунда үткән бит инде ялга киткәнче. Җирлек хакимиятенең яңа бинасы республика программасы кысаларында төзелгән. Төзүчеләргә иске бинаны җимерү һәм элеккеге урында яңасын төзү өчен шактый күп көч куярга туры килгән. Безнең инде төзелеш 2024 елның апрель айында фундаментын төзү башлаган идек. Менә шундан башлап безнең инде бу бина сентябрь айына әзер булды. Бу инде безнең хөкүмәтебезнең программасы ярдәмендә төзелгән. Яңа бина барлык заманча таләпләргә туры килә. Биредә хәзер уңайлы кабинетлар, яңа җиһазлар, компьютер техникасы һәм архив бар. Миләүшә Хажиева, Марат Сабиржанов. Кукмара яңалыклары. Зур Кукмара авылында мөһим вакыйга. Махсус хәрби операция зонасында батырлар шәһәлак булган хәрби Илмир Кашапов истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасы узды. Истәлек тактасы ул яшәгән йортка элинде. Чара турында Миләүшә Хажиева язмасында. Хоккей дауни, футбол дауни, шундый конкретный малай ул. Бер вакытта юк димәде инде ул. Хәзер бу йортны үтеп баручылар биредә герой яшәгәнлеген белә алачак. Үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнгән өлкән лейтенант Илмир Кашапов узган елның августында һәлак булган. Аның истәлеген мәңгеләштерү һәм хатирәләр белән уртаклашу өчен бирегә хәрбинең туганнары, дуслары һәм сыйныфташлары җыелды. Илмир был очень заводным мальчиком, можно сказать. Илмир бик шук малай иде. Һәр вакыт позитив булды. Булдыра алган һәр кемгә ярдәм итәргә тырыша иде. Дөресен генә әйткәндә, әйбәт егет булды. Әле һаман да ул безнең арада кебек. Мемориаль такта урнаштыруда актив ярдәмне Илдар Зайнуллин күрсәткән. Ул үз эшен махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм җыю белән башлаган. Илдар үз гомерләрен туган илгә булышуга багышлаган кешеләрнең исемнәрен мәңгеләштерү үзләренең бурычлары дип саный. В районе уже установили, сейчас не могу сказать, порядка 8-9 мемориальных. Без районда 8-9 тирәсе мемориаль такта урнаштырдык инде. Бүген менә Илмир истәлегенә куябыз. Киләчәктә мөгаен атна азагында инде Кукмара районының Татар Тулбасы авылында куелачак. Истәлек тактасын герой яшәгән йортның фасадына урнаштырдылар. Аның әнисе өчен бу аеруча мөһим һәм шул ук вакытта авыр көн. Ул күз яшьләре аша улы белән бергә үткәргән мизгелләрне исенә төшерде. Хәрбинең әнисе киртәгә эленгән диспенең ышаныч, хәтер һәм улына шиксез мәхәббәт символы булуын билгеләп үтте. Ул минем гел эленеп тора. Безнең балаларның шушылай һәлак булганнан соң СВОда президент Миннахановның программасы буенча хаҗга барып кайттык. Шул хаҗдан соң мин үзем дә дин юлына бастым. Балаларга дуабыз барсын, тыныч яклап ятсыннар дип. Бу Илмир Кашапов истәлегенә куелган икенче мемориаль такта. Беренчесе ул тәрбияләнгән балалар бакчасында урнаштырылган иде. Миләүшә Хажиева, Марат Сабиржанов. Кукмара яңалыклары. Талантлар һәм креативлык бәйрәме. Кукмарада һөнәри осталык буенча традицион яшь профессионаллар төбәк ара чемпионаты узды. Балалар иҗатына һәм һөнәри күнекмәләргә багышланган чарада балалар үзләренең төрле һөнәрләрен, осталыкларын күрсәттеләр. Чемпионатның ничек узуы турында тулырак безнең сюжетта карагыз. На международном уровне мы проводим с вами мероприятия.
Быйыл чемпионат төрле мәгариф учрежденияләреннән булган катнашучыларны берләштерде. Алар билгеле бер вакыт эчендә киез итек җитештерү, мода технологиясе, аш пешерү кебек юнәлешләрдә үз эшләрен тәкъдим иттеләр. Мәсәлән, яшь шеф-поварлар кулинария сәнгатенең нигезләрен үзләштереп, гади ризыклар әзерләделәр. Девочкам это интересно, во-первых, и сейчас... Кызларга бу кызык. Беренчедән, хәзердә пешекче һөнәре миңа калса актуаль һөнәр. Әгәр син яхшы ресторанда пешекче булып эшлисең икән, димәк биредә хезмәт хакы да яхшы булачак. Кызлар өчен бу файдалы. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Чемпионатта үз талантлары белән гаҗәпләндергән иң кечкенәләр, мәктәпкәчә яшьтәге балалар да катнашты. Аларның кайберләре үзләрен тәҗрибәле журналистлар буларак сынап карый алдылар. Как вы думаете, полезно ли проводить такой чемпионат? Это очень полезный чемпионат для наших детей и для взрослых. Спасибо, до свидания. И вам спасибо. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, чемпионат балалар һәм яшьләрнең төрле һөнәрләр белән кызыксынуын арттырырга һәм хезмәт базарында кирәкле һөнәри күнекмәләрне үстерүгә юнәлдерелгән. Дети активно привлекаются. Балалар әти-әниләренең белгечлекләренә актив тартылалар. Әгәр аларның әти-әниләре тегү фабрикасында, киез итек комбинатында эшли икән, алга таба алар шушы һөнәрне сайлап алалар. Мәктәптә дә бу юнәлеш буенча эш алып барыла. Шулай ук экскурсияләр дә оештырыла. Күкмарадагы яшь профессионаллар чемпионаты яшь буынны хезмәт дөньясында уңышларга ирешергә этәреп, яңа мәдәният формалаштыруда һәм практик белем бирүне белем бирү процессына интеграцияләүдә мөһим адым булып тора. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Күкмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.